Сәлем, дуслар! Бүген без сезнең белән менә шундый кызыклы уенчык ясарбыз. Бу кул эшләнмәсен ясар өчен безгә төсле карандашлар һәм фломастерлар, кайчы, җилем карандаш, төрле формадагы тәлинкәләр, төсле кагаз һәм ак катыргы, агач таякчык, әзер күзләр һәм сызгыч кирәк булачак. Иң элек зур тәлинкәне алабыз һәм ак катыргы өстенә салып әйләнә ясыйбыз. Аны кайчы ярдәмендә кисеп аламыз. Зәңгәр төстәге төсле кагазны алабыз, аның өстенә кечерәк тәлинкәне куябыз һәм әйләнә сызабыз. Әйләнәнең өске өлешендә дулкынга охшаган рәсем ясыйбыз. Бу өлешебезне дә кисүгә керешәбез. Әйләнәнең өске өлешен дулкын формасына туры китереп кисәбез. Калган өлешен әйләнә буенча кисеп бетерәбез. Менә шундый ике өлеш килеп чыкты. Бу безнең аквариумыбыз булачак. Безнең аквариумыбызда балыклар яши. Шуңа күрә без аларны ясауга керешәбез. Безгә 2 см киңлектәге тасмалар кисәргә кирәк. Сызгыч ярдәмендә тасмаларны билгелибез һәм сызып кисеп алабыз. Башка төстәге төсле кагазны алабыз һәм шулай ук 2 см киңлектәге тасмалар сызабыз һәм кисеп алабыз. Балыкларны ясау өчен кирәк булган тасмалар якынча 10-11 см озынлыкта булырга тиеш. Алт төстәге төсле кагазны алабыз һәм шулай ук тасма ясыйбыз. Менә шундый 5 төрле матур тасма килеп чыкты. Ә хәзер балыкларның койрыкларын ясауга күчәбез. Койрыкларның формасы йөрәкне хәтерләтә. Йөрәк формасын төсле кагазга ясаганнан соң, төсле кагазны шулай бөклибез һәм кисеп алабыз. Бер кисүдә 2 койрык барлыкка килә. Койрыкларны ясавыбызны дәвам итәбез. Сары төстәге төсле кагазны алып, шулай ук 2 матур койрык кисәбез. Дуслар, безнең тагын бер койрык ясасыбыз калды һәм аның өчен без яшел төстәге төсле кагазны кулланабыз. Йөрәк формасын ясыйбыз һәм кайчы ярдәмендә кисеп алабыз. Безнең 5 тасмабыз һәм 5 койрыгыбыз килеп чыкты. Дуслар, тикшереп карагыз, сезнең дә шулай ук булырга тиеш. Хәзер инде аквариумны бизәүгә, дөресрәге аны балыклар белән тутырырга күчәбез. Балыкны ясау өчен без тасманы алабыз һәм аның төссез ягына җилем салыйбыз. Шунда ук койрыкны ябыштырабыз һәм икенче ягы белән каплап куябыз. Менә шундый матур балыклар килеп чыкты, дуслар. Ләкин аларга күзләр кирәк. Моның өчен без әзер күзләрне алабыз һәм балыкларга ябыштырабыз. Балыкларның күзләре әзер булды. Хәзер инде аларның тәңкәләрен ясауга күчәбез. Балыкларны аквариумга ябыштырыр вакытыбыз да килеп җитте. Дуслар, безнең аквариумыбыз әзер булды. Хәзер инде шаян песине ясарга вакыт килеп җитте. Тик аны ясар алдыннан Салаватикларның Карак песи дигән җырларын тыңлап китик. Шыландагы ак майга ияләшкән күселәр, мин
бер җир сезгә ошагандыр дип өметләнәбез, ә без песине ясауга күчәбез. Иң элек аның башын ясыйбыз ул түгәрәк формасында, аннары аның өчпочмак формасын хәтерләткән кылыкларын ясап куябыз. Песинең күзләрен, борынын ясыйбыз. Елмайып торган авызын ясарга да онытмыйбыз. Кашларын һәм чәчләрен дә ясап куябыз. Кара төстәге маркерны яисә фломастерны алып, рәсемнең контурын ясыйбыз. Алт төстәге карандашны алабыз һәм кылыкларның эчен буяп куябыз. Песинең борынын буярга да онытмыйбыз. Сары төстәге карандаш белән рәсемнең калган өлешен буйыйбыз. Кызгылт сары төстәге карандаш ярдәмендә песинең матур бизәкләрен дә ясап куябыз. Песинең авызын һәм борынын да кара маркер белән әйләндереп алабыз. Колакларын да ясап бетерәбез. Аквариумнан песинең тәпиләре дә күренеп торачак. Шуңа күрә аларны да ясап куябыз. Аларны сары карандаш белән буйыйбыз. Кызгылт сары карандаш ярдәмендә күләгәле урыннарын ясыйбыз. Һәм ахырдан кара маркерны алып контурын ясап бетерәбез. Хәзер песинең башын һәм тәпиләрен кайчы ярдәмендә пөхтә итеп кисеп алабыз. Менә шундый матур песи килеп чыкты. Хәзер песинең башын агач таякчыкка ябыштырып куярга кирәк. Ә песинең тәпиләрен аквариумга ябыштырып куябыз. Ак төстәге түгәрәкне алабыз, уртага без таякка ябышкан песине тыгып калдырабыз һәм өстеннән зәңгәр төстәге өлешебезне куябыз. Зәңгәр төстәге өлешебезнең кырый-кырыйларына гына җилем салыйбыз һәм аны ак өлешебезгә ябыштырабыз. Дуслар, игътибарлы булыгыз. Җилемне зәңгәр өлешнең бары тик кырыйларына гына салыйбыз. Менә шундый матур, кызыклы уенчык килеп чыкты. Песи әйтерсең лә безнең белән кайчышлы уйный сыман. Аны ясар өчен без гап-гади төсле кагаз, ак кагаз һәм әзер күзләр кулландык.